Юратызаршыч майялынан. Муза, иркан. Чаваш челги бурчухне тынже путмейн. Кодаму мелис, истяму И туган тел, и матур тел, әткәм әнкәмнең теле. Исәнмесез? Сез Татарстан 24 каналында туган тел тапшыруын карыйсыз. Сезнең белән Гөлүсә Сыңгатуллина. Бүгенге тапшыру халыкара туган тел көне. Телләрне саклауның әһәмияте, татар теленең барлыкка килү тарихы һәм кулланылыш даирәсе хакында. Һәр галимнең, һәр шагыйрьнең сүзе җитсен иде һәрбер күңелгә. Җилләр, сулар тавышы шикелле үк үзләренең асыл телендә. Тел ул дөнья ачкычы. Телләр аша без үзебез өчен яңа киңлекләр, яңа кешеләр, яңа мөмкинлекләр ачабыз. Күбрәк телләр белгән саен кешеләр камилләшә, тулылана һәм байый бара. Һәр милләтнең үзенчәлеге, мәдәни байлыгы бар. Әлеге байлыклар әлбәттә тел ярдәмендә ачыла. Шуңа да туган телләрне саклау, үстерү аеруча да мөһим. Билгеле булганча, 2000 елдан башлап ел сайын 21 февральдә халыкара туган тел көне билгеләп үтелә. ЮНЕСКО тарафыннан игълан ителгән әлеге бәйрәм дөньядагы телләрне саклау, аларны киләчәк буынга исән-имин җиткерү максатыннан оештырыла. Тел ул фикерне сүз белән белдерү коралы, кешенең җәмгыятьтә аралашу чарасы. Аралашу җәмгыять үсеше өчен бик мөһим. Ул гореф-гадәтләрне һәм буыннар тарихын саклауга ярдәм итә. Белгечләр фикеренчә, кешеләрнең сөйләм күнекмәләре 100 мең ел элек, ә язма тел формалары исә 5 мең ел элек чамасы барлыкка килгән. Телләрнең барлыкка килү тарихы катлаулы һәм озын юл үткән. Бүгенге көндә галимнәр җир шарында 6 меңнән артык тел булуын әйтә. Һичшиксез, алар арасында киң таралган телләрдә берничә кеше генә сөйләшә торганнар да бар. Без планетабызның төрле почмакларында төрле телләрдә сөйләшәбез. Шулай да бөтен дөньяга киң таралган телләр бар. Алар инглиз, Кытай, немец, рус, испан, гарәп, португал, япон һәм француз телләре. Кешелекнең күпчелек өлеше шушы телләрдә сөйләшә. Күп милләтле Татарстаныбызда да әлеге халыкларның барысында очратырга мөмкин. Республикабызда 173 милләт вәкиле яши. Шулар арасыннан татарлар, руслар, чуашлар, удмуртлар, мордвалар, марилар, башкортлар республиканың төп халкын тәшкил итә. Әлеге милләтләрнең туган телләрен, милли үзенчәлекләрен, мәдәниятләрен саклау буенча шактый күп эшләр башкарыла. Бу нисбәттән авылларда ана телебезгә игътибар элек-электән зур иде. Алай гына да түгел, тирә-як авылларда төрле милләт вәкилләре көн күрсә, бер-берсенең мәдәниятенә, теленә ихтирам белән карап, аралашып яшәү очраклары бихисап. Ә бүгенге авыл ничек яши? Китапханәләргә халык йөриме? Бу мәсьәләгә ачыклыкны Биектау районы Ямаш-Ирмә авылы мисалында кертик. Ямаш-Ирмә авылының атамасы тарих битләренә барып тоташа. Явыз диван шушы тирәләрдән үткәндә авыл халкы чокыр эшенә төшеп, яшеренеп калган. Ямаш-Ирмә, ямышырмы? Әнә шуннан килеп чыккан атама. Бүгенге көндә биредә телне мәдәни байлыкны саклаучы төп оешма булып, мәдәният йорты һәм китапханә тора. Авылнык, төзек, биредә 1000 ярым тирәсе кеше гомер кичерә. Балалар бакчасына гына да 80ләп бала йөри. Бүгенгесе көндә мәдәният йорты ремонттан соңгы бинага күчкән. Китапханә дә биредә. Төшерү төркемебез белән килеп кергәндә, китапханәче Фәридә Әнваровна халыкара туган телләр көненә багышланган чара уздырып ята иде. Безнең авылда халык укый. Мин укымый дип әйтә алмыйм, чөнки хәзер күп кеше интернеттан, телефоннан, телевизордан туйды. Бигрәк тә өлкән яшьтәгәрәкләр, алар хәзер китап укыйлар минем. Яңа китаплар белән беррәттән элек чыккан безнең танылган авторларыбызның китаплары бик укыла. Һәрбер китап укыла. Бер китапны алса, бер авторныкын, аны бөтен күрше-тирә, дус-ишләре, туганнары укып бетергәч кенә алып киләләр. Ямаш-Ирмә халкының китап сөюе гаҗәп хәл түгел. 30нчы елларда ук биредә уку йорты эшли. Соңрак ул авылның бае исламга йортына күчерелә. Татар телен үстерүгә, аны онытмаска бик зур эш алып барабыз. Безнең чөнки мәктәбебез һәм балалар бакчабыз милли үзәк. Мәдәният йорты хезмәткәрләре белән, мәктәп белән, балалар бакчалары белән үзебезнең үткән тормыш турында, әби бабаларыбызның йолаларын,
жырларын, хәрәкәтле уеннарын, хәрәкәтле жырлы биюле уеннар өйрәнепне, алар белән балалар белән гел аралашып, аларга өйрәтергә тырышабыз. Монысын үз күзләребез белән дә күрдек. Кичә барышында һәр бала яттан шигырьләр укыды. Театр яктылыкка, нурга илтә, кире юлга җибәрми уңай илтә. Театр көлдерәдер, уйнатадыр, тагы үткән гомерне уйлатадыр. Фәридә Анваровна Ямаширмә китапханәсен инде 10 елдан артык җитәкли. Бирегә килүче авыл халкы өчен китап бирүче генә түгел ул. Данлыклы якташларына карата горурлык хиссе уятучы, милли үзаң тәрбияләүче, мәдәни байлыгыбызны саклаучы да. Балаларны үз тирәсенә җыеп, игътибарларын мөһим темаларга юнәлтеп, төрле чаралар уздыруы да күркәм күренеш. Хәзерге заманда күбебез ким дигәндә 2-3 телне камил белә. Әлбәттә, һәр халыкның теле үзенчәлекле. Күп телләр белү дөньяга карашны киңәйтә. Ләкин туган тел бер генә. Кеше иң беренче чиратта туган телен камил белергә тиеш. Чөнки үзеңнең телеңне, мәдәниятеңне, гореф-гадәтләреңне белми торып, башкаларны аңлавы кыен. Безнең туган телебез татар теле. Ул республикабызның икенче дәүләт теле. Аның кулланылыш даирәсен киңәйтү, киләчәк буынга тапшыру безнең төп бурычыбыз. Татар теленең тамырлары шактый тирән. Ул рун язуларында гына сакланып калган, борынгы төрки телгә барып тоташа. Хәзерге көнгә кадәр килеп җиткән мондый язма истәлекләрнең иң борынгылары 5-6 гасырларга карый. Алар Орхон һәм Енисей елгалары буенда зур ташларга төшерелгән хәлдә табылганнар. Рун текстлары шулай ук металл һәм сөяк әйберләргә дә язылган. 8-9 гасырлардан башлап кәгазьгә теркәлгән текстларда очрый. Борынгы төрки әлифбаны төркиләр үзләре уйлап тапкан. Ул 60лап тамгадан тора. Шул тамгалар ярдәмендә текстлар уңнан сулга, өстән аска таба язылган. Борынгы төрки әдәби тел 5-10 йөзләр арасында кулланылган дип фаразлана. 10-15 йөзләрдә ислам дине тәэсирендә һәм гарәп графикасында язылган әсәрләрдә иске төрки әдәби теле кулланылган. Борынгы һәм иске төрки әдәби телләр бүгенге барлык төрки халыклар эчендә уртак санала. Һәр төрки халык бу телләрдә язылган әсәрләрне, аларның авторларын үзенеке дип өйрәнә. Чөнки әлеге әсәрләр язылган чорда әле төрки халыклар бер-берсеннән аерылып җитмәгән. Язма әдәби тел халыкның сөйләм теленнән шактый ераклашкан булган. 15-16 йөзләрдә төрки халыклар аерым-аерым үз дәүләтләрен булдыра башлагач, иске төрек, иске татар, иске үзбәк, иске Азәрбайҗан һәм башка язма әдәби телләр аерылып чыккан. 16-17 йөзләрдә инде татарларда иске татар әдәби теле кулланылган. 20 йөз башыннан исә татар милли әдәби теленең барлык стильләре дә формалашып җиткән. Нәкъ менә 20 йөз башында иҗат иткән бөек шагыйребез Габдулла Тукайның туган тел шигъри исә үз эченә милләттәшләребезнең ана теленә булган бөтен мәхәббәтен сыйдырган сыман. Бу әсәр инде ничә дистә ел узса да һаман актуаль, һәр вакыт көн кадагында. Телебез гимнына әверелгән бөек шигырьгә багышланган чарада хәбәрчебез дә булып кайтты. Бу турыда тулырак киләсе сюжетта. Аннары төннәр буе әпкәм хикәят сөйләгән. И туган һәр вакытта ярдәмен берлән синең. Тукай музее яшь буында телебезгә мәхәббәт тәрбияләүче төп мәйданчыкларның берсе булып тора. Халыкара туган телләр көненә багышлап та дәресләр оештырдылар. Телләр белү һәр вакытта да ярдәмгә килә. Инде үз туган телеңне белү, ул әлбәттә кешенең дөньяга карашын киңәйтә. Чөнки бары тик туган телдә генә кешенең фикерләве үсә. Бары тик үзенең туган телендә генә ул дөньяның нечкәлекләрен аңлый башлый, аның сиземләве арта. Һәм әлбәттә туган тел аша без үзебезнең әти-әниләребезгә, ерак бабаларыбызга, ничә буыныбызга үзебезнең нәкъ менә дәвамчы булуыбызны раслый алабыз. Һәм әйтәләр бит, әти-әнисе татар булган татар түгел, балалары татар булган татар дип. Шулай ук без үзебездә булган белемнәрне үстереп, арттырып, саклап, үзебезнең балаларыбызга, аннан соң инде аныкларыбызга да тәкъдим итә алабыз. Чарада Тукай шәхсенә генә түгел, аның бөек шигыре туган телгә дә игътибар җитәрлек булды. Әсәр 1909 елда шагыйрьнең җыентыгы өчен әзерләнә. Шигырьне язгач та Тукай аның өстендә уйланып йөри, соңрак төзәтмәләр кертә. Башта тышка чыккан шатлыгым дип язган булса, шул сүзләрен алмаштыра. Соңгы юлларында исә кушымчаларны үзгәртә.
Габдулла Тукай үзе исән вакытта ук туган тел шигъре балалар арасында, мәктәп мәдрәсәләрдә эшләүчеләр арасында киң таралыш ала. Мәсәлән, Тукай Әстерханга барганда, балалар аны туган тел шигърен язган шагыйрыбыз дип каршы алалар. Тукай Петербургка баргач инде, анда балалар шулай ук туган тел җырын җырлап Тукайны шатландыралар. Тукай белән очрашуда менә шул җырны яңгыраталар. Гомумән, Габдулла Тукай вафат булганнан соң да туган тел шигъре Тукайны искә алу кичәләрендә яңгырый торган була. Мәсәлән, Тукай үлеменә 1 ел тулганда Харбинда оештырган кичәләрдә дә нәкъ менә Тукайның туган тел шигъре яңгырый. Шигырь балалар өчен иҗат ителгән була. Казанда 5, Орынбурда 1 тапкыр басыла. Мәхмүд Галәү җыентыгына кертелә. Бөек Ватан сугышы елларында туган телгә яңа төсмер бирелә. Ватанны саклау, яклау мотивлары белән берләшеп китә. Фронтта чыгучы газетларда шигырьдән эпиграфлар ала. Тәрҗемәләренә килгәндә, иң беренче тәрҗемәләр инде нәкъ менә Кырымда яшәүче Кырым татарлары өчен әзерләнә. Шулай ук инде үзбәк һәм башка телләргә тәрҗемә ителә башлый. Аннан соң инглиз, төрек, чуаш һәм башка телләрдә, бик күп телләрдә без туган тел шигырен ишетә алабыз. 90-нчы еллардан 20-нче гасыр ахырында туган тел шигыре инде ул суверенитет, татарларны берләштереп торучы менә шундый безнең бердәмлек шигыре буларак тәкъдим ителә башлый. Татарларның гимнына әверелә, һәм менә бүгенге көндә инде туган тел шигырен без барыбыз да басып җырлыйбыз. Sine toğan tül arqalı Dünyada köp нәрсә bildim Sine toğan tül arqalı Совет чорында татар әдәби теле нормалары тагында ныграк эшкәртелә. Оның әдәби һәм публицистик стильләре генә түгел, фәнни, рәсми һәм сөйләм стильләре дә үстерелә. Ләкин Сталинның милләтләрне руслаштыру сәясәте татар телендә сөйләшүчеләрне шактый киметә. 80нче елларда татар мәктәпләрендә укучы балалар саны бик нык азая. Татарча сөйләшүчеләрнең кимүе әдәби телнең кулланылыштан төшә баруына китерә. Билгеле булганча, соңрак 90нчы елларда татар телен, татар милләтен, мәдәниятен торгызу үстерү өчен көрәш башлана. Туган телдә белем бирү, көчле укытучыларны әзерләү шул көрәшнең ышанычлы бер юнәлеше булып тора. 1979 һәм 1989 еллардагы халык санын алу мәгълүматларына караганда, татар халкы СССРның 80ннән артык регионында яшәгән. Шулай ук чит илләрдә дә татарлар саны шактый булган. Бүгенге көндә дә чит илләрдә, нигездә Төркия, Финляндия, Япония, Америка, Австралия һәм башка илләрдә татар диаспоралары бар. Чит илләрдә яшәүче милләттәшләребез булдыра алганча телебезне, халкыбызның үзенчәлекләрен саклап калырга тырыша. Татар милләтен тергезү, саклау һәм үстерү максатыннан 1992 елның 8 июлендә Татарстан Республикасы халыклары телләре турында Татарстан Республикасы законы кабул ителде. Анда татар телен дәүләт теле буларак тергезү, өйрәнү һәм үстерү юллары күрсәтелде. Бүгенге көндә Татарстан Республикасында 2 дәүләт теле, татар һәм рус. Әлеге 2 милләтнең бер-берсенә телләренә йогынтысы шактый зур. Алай гына да түгел, гомумән Идел буе халыклары тарихи һәм икътисади үсешләрендә күп кенә уртаклыкларга ия. Аларның килеп чыгышлары, мәдәнияте, көн күрешләрендә дә уртаклыклар шактый. Әлеге тыгыз бәйләнеш телләрдә дә чагыла. Һәр милләттә бер телдән икенче телгә күчкән сүзләрне шактый очратырга мөмкин. Телгә кагылышлы теге яки бу сораулар туганда бүгенге көндә без китапларга гына түгел, интернет челтәренә дә мөрәҗәгать итәбез. Блогерларның саны арту моның ачык дәлиле. Бүгенге көндә телне саклауга блогерлар нинди өлеш кертә? Блог аша телебезгә мәхәббәт тәрбияләп буламы? Әлеге һәм башка күп кенә сорауларга җавап киләсе сюжетыбызда. Бүген яшьләр интернетта. Төрле кызыклы видеолар, вайннар төшерәләр, постлар язалар. Тел сакчысы булган басма матбугат икенче планда калды. Ләкин бу очракта да чыгу юлын табарга була икән. Татмедиа моны үз мисалында раслады. Төрле социаль челтәрләрдә блоглар булдырып, аларда татарча кызыклы контент урнаштырып, яшь буынның игътибарын үзенә җәлеп итте. Журналларның кул астында, карамагында
ничә уже яшь блогерлар җыелды, һәм киләчәктә дә алар саны артып кына түгел, сыйфаты да артып торачак дип уйлыйм. Бу безнең өчен инде беренчедән телне популярлаштыру проекты. Телне куллану, телдән уялмаска, курыкмаска, менә рәхәтләнеп теләп, кемдер бәлкем матур да сөйләшәлмидер татарчада, но ул да үз сүзен әйтәлә, үзенең теләкләрен кешеләр белән аралашырга һәм ымлашып булса да үзенең сәламен җибәрергә мөмкинлек бирә бу. Төшерү төркемебез белән Кәеф медиа лабораториясының ачылу тантанасында катнаштык. Ул 3 студиядан гыйбарәт. Кәеф татар телле блогерлар артсын, үз өстендә эшләсен өчен бар шартлары да булган мәйданчык. Татарча контент телне саклап калуда ни дәрәҗәдә мөһим? Зур дәрәҗәдә мөһим, чөнки менә яшьләр бүгенге көндә минемчә татар телен белергә тиеш, татар телен сакларга тиеш, аны үстерергә тиеш. Менә бүгенге проект ул шул максатка ирешкән. Шараны Ялкын журналы оештыра. 1 ел эчендә аларның видео язмаларын 50 миллионнан артык кеше караган. Ялкында эшли башлаганчы шундый бер фикер белән чыгаштыгын җәмгыятьтә яшьләргә татар телендәге контент кызык түгел, чөнки аларга рус телендә яки башка чит телдәге эшләнгән проектлар, видеоларын карау күпкә кызыклырак. Алар татар телендә эшләнгән әйберләргә артык игътибар бирмиләр, аларның сыйфатсыз икәнлеген сәбәп итеп күрсәтәләр иде. Һәм без инде редакция белән, команда белән үзебезгә максат куйдык, татар телендә җитештерелгән контенттың аның сыйфатлы булуына басым ясарга. Язылучылар өчен кайсы темалар аеруча да кызыклы икән? Бу турыда блогерлар үзләре сөйләсен. Мин төрле темаларга контент төшерәм, бию да бар, сөйләшү дә бар, трендта булган видеоларда төшерәм, ләкин авылга багышланган видеолар күбрәк керә, чөнки минем подписчикларымда күбрәк авылдан кешеләр бар, минем туганнарым, һәм алар бик авылга багышланган темаларны яраталар, аны яратып карыйлар. Әле бит язылучылар саны турында да кайгыртырга кирәк. Блогерлар булгач, алар беләләрдер инде. Ягез әле, кызлар, сөйләгез әле. Язылучылар санын арттыру өчен ни эшләргә кирәк? Беренчедән, язучыларың белән ачык булырга тиеш син, һәм синең үзеңнең стилең булырга тиеш. Статистикаң турында онытырга тиеш түгел син. Күреп торасыз, замана белән бергә атлау телне сакларга да ярдәм итә. Уңышлар гына телик. Барлык телләрне тану һәм хөрмәт итү дөньяда тынычлык, иминлек булдыруга бер адым. Һәр халык ул кабатланмас мәдәният, тарих, гореф-гадәтләр, яшәү рәвеше һәм әлбәттә тел. Һәр тел үзенчәлекле. Ул менталитетны, гореф-гадәтләрне чагылдыра, безнең аңыбызны формалаштыра. Аны саклау кешелекнең мөһим бурычы. Шушының белән тапшырубыз ахырына якынлашты. Без туган теленә битараф булмаган, һәр кемне күптән түгел генә булган халыкара туган тел көне белән котлыйбыз. Туган телебез һәр вакыт үсештә һәм кулланылышта булсын. Милләтебезнең тарихы ерак киләчәктә дә дәвам итсен. Дөньядагы һәр бер тел үз йөзен һәм кирәклеген югалтмасын. Без бүген халыкара туган тел көне, телләрне саклауның әһәмияте, татар теленең барлыкка килү тарихы һәм кулланылыш даирәсе хакында сөйләштек. Сез Татарстан 24 каналында туган тел тапшыруын карадыгыз. Сезнең белән Гөлүсә Сыңгатуллина булды. Сау булыгыз, киләсе очрашуларга кадәр. Чаваш челги бурчухне, тенджеп утмейн. Куда мумелис, истяму И туган тел, и матур тел, әткәм әнкәмнең теле.